Сәлем, малайлар һәм кызлар. Минем өйдә шундый матур песи бар. Үзе матур булса да, усал шул. Әнә мине кичә тырнаны да куйды. Нәрсә генә дисәм дә, безнең песи, безнең төребез бик усал түгел шул әле. Сез нинди песи турында барганын аңладыгызмы инде? Дөрес, сез юлбарыс турында бара. Юлбарыс мәшиләр гаиләсенең иң зур түрі булып санала. Аларның авырлыгы 300 килограммга кадәр җитәргә мөмкин. Таза дип уйлый күрмәгез. Авыр булса да бик җитез ул. Йөгерү тизлеге 65 км/сәгать. 5-6 метр озынлыкка да сикерә ала. Физкультура дәресен бик ярата бугай бу җәнлек. Җитезлеге ауда да ярдәм итә аңа. Ата юлбарыс караңгы төшкәч ризык эзли башлый. Ул ауга бер үзе бара. Тапкан ризыкны гаилә белән бүлешә. Башка юлбарысларга бирми. Ауда вакытта җитезлеге генә түгел, ташсыз йөрү, үткән күзләре, сизгер борыннары һәм тәнендәге тасмалар да ярдәм итә юлбарыска. Тасмалары ничек булыша дисезме? Бик җиңел. Ул аларга яхшы качырга һәм күренмәскә ярдәм итә. Качышлы уйнарга авыр булыр иде моның белән. Әле шунысы кызык, һәр юлбарысның тасмалары башка төрле. Ул аларны бер-берсеннән аерып тора. Миңа калса, бернинди аерма юк шикелле. Песиләр кебек булсалар да, бер төп аермалары бар юлбарысларның. Алар су кыйнырга ярата. 6 километрны һич авырлыксыз йөзә ала икән. Суга мондый мәхәббәтләре эсселектән, салкынча суга кереп, алар кояштан кача. Су кыйыну дигәннән, мин бит бүген бассейнга язылган идем. Соңга да калам буга инде. Шуңа күрә сезнең белән саубулашам да, йөгерәм. Тиздән күрешербез.